نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبس منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Бөтен галәмнәрне юктан бар кылып, тәрбияләп, иксез-чиксез ризыкларын биреп, нигъмәтләндереп, ризыкландырып торучы Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмд-сәнәләребез, мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә ишеткән вәгазьләребез белән вәгазьләнеп, файдалы гыйлемнәр алып, шушы гыйлемнәребезне тормышыбызда кулланырга насыйп итсә иде. Онытканнарыбызны искә төшерергә, белмәгәннәребезне өйрәнергә һәм дөньядагы һәрбер көнебезне Аллаһы Тәгалә биргән нигъмәт икәнлеген танып, онытмаган хәлебездә һәр көнебезне Аллаһы Тәгаләнең ризалыгын өмет итеп, гыйбадәттә, зикердә, тәсбихта үткәрүләрне Раббыбыз Аллаһы Тәгалә һәрбарчаларыбызга да насыйп итсә иде һәм ярдәм бирсә иде. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә: Йә әйюһәлләзинә әмәнү. Бу аятьнең мәгънәсен белмәгән кеше юктыр. Җомгага килә торган кешеләрнең һәрберсе бу аятьне ишеткәне бар. Бу өндәүне, бу чакыруны. Йә әйюһәлләзинә әмәнү. Эй ышанучылар! Эй иман әһелләре! Бик күп мәртәбәләр Аллаһ Тәгалә кабатлый Коръәндә шул аятны, шушы өндәүне. Чөнки иман әһеленнән дә, иманлы кешедән дә кадерлерәк, хәерлерәк кеше дөньяда юк булу мөмкин түгел. Аллаһ Тәгаләнең иң зур бүләге ул иман. Байлыкка килгән вакытта, сәламәтлеккә килгән вакытта, әлбәттә, алар зур нигъмәтләр, ләкин Аллаһ Тәгалә аны бөтен кешегә дә бирергә мөмкин. Яраткан кешегә дә, яратмаганына да бирә ул аны. Ләкин иманны, иманлы булуны үзенең яраткан кешеләренә генә бирә. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә үзенең бәндәләренә, иманлы бәндәләргә мөрәҗәгать итә. Я әйюһәлләзинә әмәну, әй ышанучылар, ди. Узкуруллаһа зикран кәсира. Бу әмер. Бу әмер. Аллаһ Тәгаләне күп зикр итегез. Күп итеп искә алыгыз, ди. Вәсәббихуху букрата ва асила. Иртәнге һәм кичке якларда тәсбихларны әйтегез, ди Раббыгыз Аллаһ Тәгаләгә. Мактап, Раббыгыз Аллаһ Тәгаләне мактап, тәсбихларны иртәләрен һәм кичләрен әйтегез, ди. Зикерләрне күбәйтегез, ди. Менә җомгага чакырган вакытта Аллаһ Тәгалә ничек мөрәҗәгать итә? Я әйюһәлләзина аману иза нудия лиссалати мин яумил җомга. Җомга көнендә намазга азан әйтеп чакырылса, фәсгау иля зикрилләһ. Ашыгыгыз ди Аллаһ Тәгаләне зикр итәргә. Зикр ди, намаз уку, Вәгазь тыңлау, вәгазь сөйләү, тәсбихларны әйтү, зикерләрне әйтү, болар бөтенесе зикер. Ашыгыгыз, ди, әмер итеп әйтә. Син түбә башындамы син? Өй ясыйсыңмы, гараж ясыйсыңмы, мунча ясыйсыңмы, бакчаңдамы син? Кулыңда сәнәкме, тырмамы? Ыргыт бөтенесен. Аллаһ Тәгалә әмер итте. Фәсау, ашыгыгыз, ди. Илә зикриллә, Аллаһны зикр итәргә ди. Вәзәрул бәйга. Сатуларыгызны, сәүдәләрегезне калдырыгыз. Әлбәттә, ул вакытта сәүдә иткәннәр. Бөтен эшне калдырыгыз ди. Илә зикрилләһ вәзәрул бәйга зәликум хайрул ләкум ин кунтум тәгъләмун. Бу сезнең өчен бик хәерле ди. Нәфес әйтә, юк, эшең хәерле. Җомгаларга барып, намазларга барып вакытыңны әрәм итмә инде. Синең малың, синең тормышың, шушы эшең хәерлерәк ди. Нәфесең әйтә, ип шайтан әйтә. Аллаһ Тәгалә әйтте, зәликум хайрул ләкум, бу сезнең өчен хәерле ди. Иң хәерле. Ин кунтум тәгъләмун, әгәр сез белсәгез, ди. Әгәр сез белсәгез, әлбәттә, белергә кирәк моның нинди олы дәрәҗәдә, нинди әҗер һәм саваплар китергәнлеген, нинди бәрәкәт уңышлар алып килгәнлеген. Һәм җомгадан соң да Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва иза кудиятис салату". Намаз укылды, фарыз укылды, гыйбадәтләрегезне бетердегез, ди. Фәизә кудиятис вә изә кудиятис салату фәнтәширу фил арды җир йөзенә таралыгыз. Кем кая тарала? Кем басу кырларга, кем көтүгә, кем үзенең кая нинди профессиядә эшли, шушында таралсын ди. Фәнтәширу фил ард вабтагу мин фадлилләһ. Аллаһ Тәгаләнең сезгә биргән ризыкларыннан файдаланыгыз, алыгыз ди. Ахырдан әйтә, Вәзкуруллаһа кәсиран. Намаз укыдың да бетте түгел, таралдың да киттең дә дөнья эшеңә чумдың түгел, вәзкуруллаһа кәсиран. Күп итеп Аллаһны зикер итегез ди. Аллаһ Тәгаләне зикер итүне, искә алуны, ягъни Аны мактап тәсбихлар әйтүне бервакытта да онытырга ярамый, эшләгән эшеңдә гел Аллаһны зикер итәргә кирәк. Пәйгамбәребез әйтте саллаллаһу алейһи вә сәлләм, Аллаһы Тәгаләне зикер итү белән телең юеш торсын, кибә күрмәсен ди. Гел юеш торсын ди. Зикер ит Аллаһы Тәгаләне. Шуны Аллаһ Тәгалә ярата. Ничек инде яратмасын Аллаһ Тәгалә үзен искә алганны, онытмаганны? Ул безне онытмый. Кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә үзен онытканнарны җәһәннәмгә таба юл күрсәткәч, җәһәннәмгә кергән кешеләргә дәшеп әйтә. Ничек дип әйтә? Фәзуку бима нәситум ликаа яумикум һаза. Шушы көнне онытканыгыз өчен, ахирәтегезне онытканыгыз өчен. Бу дөнья өч көн уза да китә. Ахирәтегезне онытканыгыз өчен җәһәннәм газабын татыгыз әле. Аллаһ Тәгалә әйтә өстәп, Әл-яумә нәнсәкум кәмә нәситум Ликаа яумикум һаза. Бүген мин сезне онытам, ди, сез шушы көнне онытканыгыз шикелле. Фәзкуруни әзкуркум, ди. Мине искә алыгыз, ди Аллаһ Тәгалә әмер итеп әйтә. Зикр итегез. Мин сезне искә алырмын, ди. Җәзасы, бүләге Аллаһ Тәгалә безне искә ала. Монардан да зур шатлык юк. Зур бәрәкәт уңышлар юк. Әгәр кеше үзе генә икән, ялгыз гына, искә алды. Субханаллаһ, менә нинди күркәм яңгыр явып китте, җәмәгать. Күптән көтелгән, искиткеч мул яңгыр яуды. Шушы яңгырлар яуган вакытта күпме сәҗдә шөкере кылдыкмы? Шөкер сәҗдәсе кылдыкмы? Күпме мактадык Аллаһ Тәгаләне, күпме субханаллаһ дип әйттек, күпме әлхәмдулиллаһ дип әйттек. Күпме мактадык Аллаһ Тәгаләне. Мин сезне шул вакытта искә алырмын, ди Аллаһ Раббыбыз әйтә. Сез мине искә алыгыз, мин сезне искә алам, ди. Әгәр бер кеше ялгыз гына, үзе генә Субханаллаһ дип әйтте, эченнән беркем дә ишетмәде, мин аны үзем искә алам, ди шул вакытта. Әгәр ул Субханаллаһ вәлхәмдүлилләһ дип әйтеп, кешеләр янында кычкырып истә искә алса, карагыз Аллаһның нинди зур нигъмәте! Яңгыр бит ул, җәмәгать, бөтен нәрсә шул. Бөтен нәрсә, яңгыр ул бөтен байлык. Аллаһ Тәгалә әйтә, "Ва фис-самаи ризкукум" ди. Белегез ди, сезнең ди ризыгыгыз күктә ди. Яңгыр бөтен ризык, бөтен нигъмәт яңгыр. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте. Әгәр дә сез искә алсагыз, ди, минем бәндәм, ди, кешеләр янында искә алса, мин аны үземнең янындагы, янымдагы фәрештәләр янында искә алам, ди. Аллаһ Тәгалә безне өлешсез калдырмый. Аллаһ Тәгалә безгә карата бурычлы булмаса да, Аллаһ Тәгалә бурычлы калмый. Без искә алдык, Аллаһ Тәгалә без, безне искә алды. Әбу Зәр радияллаһу анһу Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнән сораган: "Эй Аллаһ илчесе, миңа иң сөекле булган, Аллаһ Тәгалә иң ярата торган сүзне әйт әле", ди. Иң ярата торган сүз. Җәмәгать, Аллаһ Тәгалә ярата торган эшләр бар. Аллаһ Тәгалә ярата торган сүзләр бар. Аллаһ Тәгалә ярата торган урыннар бар бит инде. Аллаһ Тәгалә ярата торган сүзләрне әйт әле миңа, дигәч, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтә Әбу Зәргә, радияллаһу анһу, Әхәббул кәлами илаллаһ. Субханаллаһи ва бихамдихи. Субханаллаһи ва бихамдихи иң сөекле сүз Аллаһ Тәгаләгә. Без, җәмәгать, моны беләбез, ләкин күп вакытта онытып җибәрәбез, бик күп вакытта онытып җибәрәбез. Иң сөекле, субханаллаһ, бөтен кимчелектән пак Аллаһ. Бер гаепсез. Вә бихамдихи. Һәм аны мактыйм. Аны мактау белән беррәттән, аны бөтен кимчелектән пакь дип таныйм. Икенче хәдистә әйтә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм, иң сөекле сүз ди Аллаһ Тәгалә каршысында ул Аллаһ Тәгаләнең фәрештәләре өчен иң сөеклене, иң сөекле сүзне нинди сүзне сайлады ди. Фәрештәләре өчен сайлаган Субханаллаһи ва бихамдихи. Иң сөекле сүз фәрештәләр өчен. Субханаллаһи ва бихамдихи. Атабыз Адәмне Аллаһ Тәгалә яралтырга җыенган вакытта фәрештәләр ничек дип әйтәләр? Ва нахну нусаббиху бихамдика. Эй Раббыбыз, син Адәмне яралтырга телисең, кан түгүче, бозыклык кылучы. Без сине мактап тәсбих әйтәбез. Нусәббиху, субханаллаһ. Бихамдика, сине мактыйбыз. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә атабыз Адәмне яралткач, Атабыз Адәмгә өйрәткән исемнәрне фәрештәләрдән сорый. Бик күп белүче булсагыз, әйтегез, Адәмгә нәрсәләр өйрәткәнемне әйтеп бирегез, дигәч, калу, тагын әйтәләр, Субханәкә! Син бөтен кимчелектән пакь, Раббыбыз. Лә гыйльмә ләнә, безнең гыйлемебез юк. Нинди җәмәгать, күркәм сүзләр, безнең гыйлемебез юк. Безнең көчебез юк. Бер нәрсә дә юк безнең. Субханәкә, син бөтен кимчелектән пак. Син безнең өчен хуҗа, син безнең ризык бирүчебез. Субханәкә. Юнус галәйһиссәлам балык карыныннан шул сүзне әйтте, җәмәгать. Лә иләһә илля әнт. Синнән башка иләһ юк. Балык карыныннан шушы тәсбихне әйтте. Субханәкә диде. Син бөтен кимчелектән паксың, Раббым. Ник мине шушындый җәзага төшердең, ник мине шушы балык карнында яткырасың, дип әйтеп зарланмады. Субханәкә ди, син бөтен кимчелектән пак, Раббым. Инни кунту миназ залимин. Мин гаепле ди. Мин залимнәрдән булдым ди. Ә без җәмәгать берәр нәрсә нинди гөнаһларыбыз бар икән, нинди? Нинди гөнаһларым өчен җәзалыйсың? дип әйтәбез. Ә монда Юнус пәйгамбәр әйтә, Инни кунту миназ залимин. Мин ди, гаепле, мин залимнардан булдым. Гадел булмадым. Эй Раббым, субханәкә, син бөтен кимчелектән пак. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, Нух пәйгамбәрнең Балаларына әйткән васыятен. Пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Нух алейһиссәлам үзенең балаларына, малайларына, улларына васыять әйткән. Мин сезгә ике әйберне васыять итәм, ди. Ике әйбердән тыям сезне, ди. Ике әйбер васыять. Лә иләһә илляллаһ белән васыять итәм. Аллаһыдан башка берәүне дә тиң күрмәгез. Беренче урында Аллаһ Тәгалә булсын. Лә иләһә илляллаһ. Әгәр дә ди, җир белән күкләрне ди, бер якка куеп ди, Лә иләһә илляллаһны икенче якка куйсаң ди, Лә иләһә илляллаһ авыррак, ди, Нух алейһиссәлам әйтә. Иң зур сүз дөньяда. Икенче сүз ди. Икенче васыятем Субханаллаһи ва бихамдихи. Менә мәгънәсе җәмәгать. Аллаһ Тәгалә бөтен кимчелектән пак. Берәр сиңа ошамаган нәрсә килеп чыкты икән дөньяда, Субханаллаһ дип әйт. Аллаһ Тәгалә белмичә эшләми. Аның хикмәте бар дип, Аллаһ Тәгаләне гаепләмә. Әгәр дә син берәр ничек гаепләдең икән Аллаһ Тәгаләне, Субханаллаһ диюнең мәгънәсе калмый. Субханаллаһи дип әйттең икән, Аллаһ Тәгалә бөтен гаептән, бөтен кимчелектән пак. Ару. Субханаллаһи ва бихамдихи һәм макта һәр вакытта. Һәм Нух галәйһиссәлам әйтә, Бу ди, җирдәге ди һәм күктәге бөтен мәхлукларның ди намазы ди. Таш булсын, агач булсын, җир булсын, күкләр булсын, бөтенесе дә шушы сүз белән Аллаһ Тәгаләне мактыйлар. Һәм монда бик мөһим сүзне әйткән Нух алейһиссәлам. Ва бихи юрзакул халку дигән. Дөньядагы бөтен мәхлуклар шушы сүз аркасында ризыкланалар ди. Субханаллаһи ва бихамдихи дигән сүз аркасында, Аллаһ Тәгаләне мактау аркасында, аны аңа мактап тәсбих әйтүләр аркасында ризыкны Аллаһ Тәгалә шуның өчен бирә. Моннан без аңлыйбыз, Аллаһ Тәгаләне мактаучылар, тәсбих әйтүчеләр, намаз укучылар, гыйбадәттә булучылар аркасында Аллаһ Тәгалә ризык бирә бөтенесенә дә. Әгәр дә гыйбадәт кылучылар булмаса җир йөзендә, зикер һәм тәсбих әйтмәсәләр, Аллаһ Тәгалә берсенә дә ризык бирмәс иде, дөньяны бетерер иде барысын да. Нух алейһиссәламнең бу икенче васыяте. Күп нәрсәләр аңларга тиешлебез. Ризыкны Аллаһ Тәгалә менә шушы тәсбих әйтүчеләр аркасында бирә. Һәм мин сезне ди, ике әйбердән тыям ди. Тыям. Ярамый бу эшләрне эшләргә ди. Беренчесе ди, ширк ди. Аллаһ белән берәүне дә Тигез күрмәгез, тиң күрмәгез, Аллаһ Тәгаләнең үзенә генә гыйбадәт кылыгыз, ди. Һәм икенче мин сезне тыйган әйбер, ди, ул кибр, ди, тәкәбберлек, ди. Үзеңне зурга кую, ди. Шуннан соң сәхабәләр сораганнар, аяк киемебез матур булса, тәкәбберлекме? Кайбер кешенең аяк киеме бик матур була, яки ак була, яки ялтырап тора торган була, кремнаган була, бик матур була. Юк, ди пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу алейһи ва саллям. Киемең матур булса, тәкәбберлекме, ди? Юк, тәкәбберлек түгел, ди. Тәкәбберлек нәрсә соң ул дигәч? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, Батарул хаккы хаклыкны, дөреслекне кабул итмәвең, вә гамтун-нәс, һәм кешеләрне күрә алмавың, ди. Үзеңне башкалардан өстенрәк куюың. Хәтта, җәмәгать, гыйбадәт кылган кеше дә үзенең гыйбадәте белән тәкәбберләнергә тиешле түгел. Намаз укый торган булса да, ураза тота торган булса да, үзеңә үзең гаҗәпләнү булырга тиешле түгел. Мин моның белән инде җәннәткә керәм, дип әйтеп, уйлап, үзеңне башкалардан өстен куярга ярамый, бу да тәкәбберлеккә керә. Бәлки бер кеше гөнаһ эшләп, шушы гөнаһсы өчен үкенә торгандыр. Үкенеп тәүбә истигъфар кылучы Тәүбә истигъфар кылучының тәүбәсе истигъфары теге тәкәбберләнеп гыйбадәт кылучыга караганда хәерлерәк. Чөнки теге бәндә гафу сорады Аллаһ Тәгаләдән. Гафу сорый, үзен зурга куймый. Шуңа күрә җәмәгать Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә һәр барчаларыбызга да Үзен мактап, тәсбих әйтеп, гыйбадәттә булып, зикердә һәм тәсбихтә булып, үзен мактап, гыйбадәт кылып яшәүләрне Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә һәрбарчаларыбызга да насыйп кылса иде. Вальхамдулиллаһи раббил аламин. Акулу каули һаза ва астагфируллаһа ва лакум ва лисаирил муъминин вастагфируһу иннәһу һуәл гафурур рахим. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما كثيرا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقيموا الصلاة.